Хәйдәр Әхмәтшин сүзләре кие үземнеке йөрәк белми сөйми дип атала. Яшьлек сөйгән ярлар, ташып аккан ярлар, йөрәкләрне телеп эз сала. Ташкын сулар карлы, елга ярып парлы, сагышларым җанга тоз сала. Яшьли сөйгән ярым, таптың микән парым, калдың микән ялгыз ярларда. Ойларымда томан, сине сөям һаман, минем күзләр назлы yazlar, taşkın übe yarlar, күзләреңне карап калдырма. Гомер ике килми, йөрәк белми сөйми, сөйгәнеңне ярда сөйгән ярым, таптың микән парым, калдың микән ялгыз ярларда. Ойларымда томан, сине сөям һаман, минем күзләр назлы Яшьли сөйгән ярым, таптың микән парым, калдың микән ялгыз ярларда. Ойларымда томан, сине сөям һаман, минем күзләр назлы сөйгән ярым, таптың микән парым, калдың микән ялгыз ярларда. Ойларымда томан, сине сөям һаман, минем күзләр назлы парларда. Бик зур рәхмәт.